чиратта мин үземнең шушы матур китабымны чыгарган Татарстан китап нәшриятына рәхмәтемне әйтәсем килә. Аннан соң инде бик тату, бик аңлашып эшләгән редакторым Венера ханым Гульмәровага һәм билгеле инде бизәлешен тәэмин иткән Алсу Тимергалинага рәхмәт әйтәм. Бу китап Алма апа дип атала һәм ул исем шушы исемдәге повестьның исеме, китап исеме булып чыкты. Алма апа ул минем бергә эшләгән хезмәттәшем Илгизәр апа Калимулла кызы Сәмигуллинага багышланган повесть. Без аның белән Яшьләнче газетасында бергә эшләдек, байтак еллар эшләдек бергә, кара-каршы утырып. Һәм мин аның тормышының шул кадәр гыйбрәтле һәм соклангыч булуына шаһит кеше, шул турда язасым килгән иде. Һәм аңа багышланган повесть ул. Ни өчен Алма апа? Безнең татар халкында инде үзегез беләсез, кадерле кешеләрне, якын кешеләрне менә үз исеме белән түгел, һәр вакыт шушындай Чибәр апа, Матур апа, Алма апа, Бәләкәй абый, Чибәр җиңги, менә шушындай матур исемнәр белән атау гадәте бар. Һәм бу Алма апа да нәкъ шундый алым белән исем алган герой минем. Бу повесть гыйбрәтле язмыштан алынган дидем. Нәрсәсе белән гыйбрәтле? Алма апаның бер туган энесе бик яшьли үлә, балалары кала мәктәп яшендәге, һәм киленнәре кабат кияүгә чыгып, шушы балаларны балалар йортларына бирә. Менә монда шул балалар йортларының да тәрбияләнү вакыты. Гомумән шушы ачы язмыш, яңадан әни кеше үзе дә үлә, фаҗигале рәвештә, билгеле серле рәвештә. Менә шушы ачы шул ук вакытта шушы Сәнифәнең батырларча соклангыч итеп шушы балаларны аякка бастыру тасвирлана. Билгеле монда аның әнисе безнең татар карчыгы матур, искиткеч ак яулыклы һәм күңеленең пак күңелле татар карчыгы сурәтләнә. Билгеле Сәнифәнең мәхәббәте дә телгә алына. Менә повесть шул турыда. Бу китапка 4 повесть кергән минем. Анда Әтиләр темасы күтәрелгән повесть та бар. Шулай ук Җанлыдан җан ярылгач дигән повесть. Ансы инде исеменнән күренгәнчә чынлап та Җанлыдан җан ярылгач. Әниләр һәм балалар темасы. Бала табу, шушы балалар йортларында шәфкатьле теләп табылган кадерле балалар һәм ташлап калдырылган үз балаларына мәрхәмәтсез таш йөрәкле әниләр, менә шушындай тема һәм аларның язмышы, киләчәктәге язмышы, тагын хастаханәләрдә очрашу һәм башка менә шушындай язмышлар тасвирлана. Анда да матур әбием бар минем, Сабира дигән, Сабира әби, Сабира түти. Ул да менә минем ничектер әбиләргә, үзебезнең ак әбиләребезгә, алар чынлап халык педагогикасы буенча балаларын, оныкларын тәрбияли торган әбиләргә мәхәббәтем гаҗәп дәрәҗәдә зур. Ул минем шигъриятемдә дә чагыла, дәвам итә. Һәм монда да шушы матур әби сурәтләнә. Ул шул кадәр халык авыз иҗатын күп белә, фольклор бит инде халык акылы дигән сүз. Менә аның тапкырлыгы, мәзәкчәнлеге, җыр телле булуы, килене белән шул кадәр тату матур итеп яшәүе, менә шушындай матур мизгелләр һәм билгеле инде тетрәндергеч авыр вакыйгаларда тасвирлана. Шуннан тагын берсе мизгел дип аталган повесть. Бу инде ирем Фаил Шафигуллинга вакытсыз һәм фаҗигале рәвештә вафат булган язучы Фаил Шафигуллинга багышланган. Монда инде билгеле үзебезнең тормыш, шулай ук анда әдәбиятка да кагыла, телгә дә кагыла, балалар тәрбиясенә дә, гомумән ачы үземнең мәсәлән ачы язмыш
Hayalinin ijat döwri diýip aýtganda mene şuşunday повестьлар. Kitapga dagyn bir piyesam kirdi. Bular birinci tapyr basylalar bu piyesler. Hem onda da şuşunday temalar köterilýär. Süýünbikege bagyşlangany da bar. Юмор bilen ýazylgan şuşu halyk awuz ijadyn folkloryny kullanyp ýazylgan nary da bar. Hem indi bilgili bar bir ýazmyşlar Rozalina Panurullina menim eserlerime, şuşu повестьларыма, proza eserlerine recenziýa ýazganda aýtgan idi. Mene güçlü mehabbet hem nefret karşılığı anın eserlerinde diýip. Hem şundaq da bular mene şuşu piyessalary da şunday повестьлары da menimçe. Ondan soň ijadymyň bir özünçeligi her wagt prozaga syýyp bitmegen hislerim, uylarım şiiriyetke köşe hem kirisinçe. Eger indi şiiriyet bayım yazamma, şiir yazamma, şiirler yazam, olar sikllar bolup dowam ete. Eger indi bayım bolsa, ol hiç şeksiz syýyp bitmegen işi ýanadan hikaye ýeki повесть bolup formlaşa. Bu piyesalar nindi okuşlarga mı, ülkenrek kişilerge? Yok, bular ülkenler için. Balalar için yazılgan piyesalarım, şulay yok ssenariler balalar için yazdım ben. Olarını barıp, balalar bakşalarına barıp, özümün onuklarımda dürtüyor bit. Şolarının bakşalarında da başka, balalar bakşalarında da bulup, mine terbiyeşiler için, şuşu balalarını terbiye kılуу, mawuktırуу için, tilibizini üretүү için, nerseler, nindi guruf adetlerimizni unutturmas için, nindi yöneliştegi, nindi formadagy ssenariýlar kerek alarga, nindi formadagy neni piyessalar kerek, şuşlaryny üýrenip, süýleşip, terbiyeçiler bilen şulay yazılgan piyessalar. Olar ikinci kitapta, olar balalar için çykkan ikinci kitapta orun aldılar. Bunda ülkenler için. Syýyp bitmegenler de var bilgili. Kulem ýagyndan bir köp hikayelerim de kaldı. Kirip bitmişe, piyesalarym da kaldı. Özüňiz bilesiz, äli mınsın şuşunday bu da kulemli matur kitabım. Bu kitabım içinde bik şat etkenimşe. Ýaşaýatga bik rahmetli. Bizge bugün bik kireginde bu terbiye bu ýaktan da en kirek eýbir bolgan şunday. Bir kirekli kitap bolgan. Авторларын әйттегенде, bizge şuşun hatlyk maglumat, tahan